Син дә шулай ерак дисеңме? Яз көнендә киткән. Аның өенә бардык та күчтәнәч, ул ширбәт яратадыр, ширбәт белән торт алдык, 50 тиңгә чәчәк алдык. Шулай иттереп инде, ни, Сара Сара апа инде, әй, почти землячка гына ди инде. Шулай сөйлидер бит ул. Почти землячка ди, бер бүлмәле квартирада кызы кияүдә, ни, Мәскәүдә Әлфиясе. Атнага бер идән жусаң ди, химчисткага бирәм ди, нине ди, кием салымны ди. Мин дә тырышсың ди. Әй, монда артист буламы, артист кеше түгел ул, фәлән фәсен мине әрләп аттылар инде, булмады. Аннан соң бер-ике елдан соң Сара апа безнең авылга концерт белән килде. Ха, килде дә инде, әнкәй моннан күчтәнәчләр торып җибәрде инде, мин күчтәнәч кертәм инде. Сара апага бути авыл башыннан машина кермәгәч, бути кигезгәннәр, шуға алып кергәннәр мескенне. Хәзер монда Сара апа әйтә, Наратлы башның сазлыгына алмаштырдыңмы Казанны дип әрләде инде мине. Башта кочаклады. Хәзер дә алып китәм ди. Җатма бу Наратлы башның сазламаганда дип. Ну, өйдән инде, дөресен генә әйткәндә, гөнаһ та булгандыр инде, җангалап конференциягә барам дип китәдер идем инде. Моны ни иске түгәрәк уенда шул беренче дәрәҗә булдым инде. Аннан соң инде ничә тапкыр, 3-4 ел тапкыр булдым инде. Ана Балкыш фестивале ачылганнан бирле. Беренче юлы шул ни Зифа Басырова җыры, ерактагы дустыма бик озын җыр инде. Шамил Әхмәтҗанов жюри рәисе инде. Ул инде бөтенебез 10 балл куйдык ди. Гала концертка үттем инде филармониягә. Беренче 12 елны ук. Һә, икенче елны инде тагын 10-ны куйдык ди. Ну, һәр елны бер кеше үткәреп булмый ди. Кая укыдың ди? Укымадым әйтәм мин. Мин садикта гына эшләүче кеше әйтәм, укыганым юк әйтәм. Бер елга 3 тапкыр спектакль куядыр. Бөтен җырлы рольләрне, җыр булмаса да, обязательно озын бер җырны кертеп кертәдер җырла дип. Әлфия апа в клуб. Әлфия апа исемле. Онытмамын сине, туган ягым, төн буе кала Аккөл.